садикка келгеш, менің бала елап отырды, мен бик курыктым. Яш ярымлык Аринаның әнисе Венера ул көнне башыннан үткәннәр турында сөйли. Кызны алар иртән балалар бакчасына илтә, берничә сәгатьтән тәрбияче алып китегез дип шалтыраткан. Әни кеше килгәч баланың тәнендә кып-кызыл җәрәхәтләр барлыгын күрә. Ул пешкәнгә ошаган була. Хатын табибларга мөрәҗәгать итә. Аларны шунда ук хастаханәгә салалар. Ул бик нык кычкырып елады, аның тиресе купкан иде. Мин бу хәлне подгузникны солдырганда килеп чыккан дип уйлыйм. Әнисе сөйләве буенча баланың тәнендәге яраларны икенче дәрәҗәдәге пешү дип атарга була. Баланың хәле уңайлана башлады. Без аны дәвалау өчен барлык булган чараларны күрәбез. Баланың тәне нидән пешәргә мөмкин? Берничә төрле сәбәп була ала. Аның берсе подгузник тәнгә аллергия биреп, химик пешү барлыкка килгән. Тагын бер сәбәбе баланың тәнен кап-кайнар су белән юып, подгузник киерткәч, ул шундый йогынты ясаган булуы бар. Бу хәл турында әни кеше социаль шелтәрләргә яза. Әлеге хәбәр Түбән Камалаларны шаккатыра. Монда сорау туан, нидән килеп чыккан бу? Нәрсә белән юганнар? Кирәкле оешмалар ачыкласын иде. Ул ничек йоклагансың? Бик авырткандыр инде. Мискин балакай, кап-кайнар су белән юганнармы икән әллә? Бакчага балаларын йөртүче әти-әниләр арасында да фикерләр төрле булып чыкты. Икенче баламны йөртәм. Һәрвакытта бөтенесе әйбәт була иде. Пишут, что это может быть химический ожог. Мана химик пешү була аламы диләр. Була ала. Бер вакыт мин балам кысып авыргач, подгузникны вакытында алыштыра алмадым һәм тәне янып чыккан иде. Балалар бакчасында бу хәлгә аңлатма бирмәделәр. Башкарма комитетта сәбәпләрен ачыклый башладык диләр. Была проведена своя внутренняя служебная проверка. Безнең идарә тарафыннан бакчада тикшерү башланды. Аңа прокуратура тикшерү комитеты да кушылды. Хәзер нәтиҗәсен көтәбез. Ждем результаты проверки. Прокурор Альберт Сияргулов кушуы буенча Татарстан прокуратурасы баланы җәрәхәтләү турында мәгълүматны тикшерә башлаган. В настоящее время проводится проверка. Хәзер балалар бакчасында тикшерү бара. Аның нәтиҗәләре буенча чаралар күреләчәк. В школьном учреждении, по результатам которых будут вынесены уже акты прокурорского реагирования. Хәзер Аринаның тәнендә җәрәхәтләр төзәлеп килә. 2-3 атнадан аны дәваханәдән чыгарачаклар. Әти-әнисе килеп чыккан хәлдә кем гаепле икәнен һәм нәрсә булганын ачыкларлар дип өметләнә. Үз вазифаларын тиешенчә үтәмәү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылырга мөмкин. Түбән Камадан Шулпан Касымова, Алена Стурминская, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.